Көзілі күңел күзгісі. Көзілі фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Ауыртқанны тоймаған йөрәк, борчуларны сизмәгән күңел, матурлыкны күрмәгән күзләр, жылы иркәләүне белмәгән сүзләрдән шигърият тә, җыр-моң иле дә ерак тора диләр. Һич кенә дә килешәсе юк. Нинди генә күңел халаты булса да, авыр чакта да, кайгы-хәсрәттә дә җыр үзенең иң нечкә кылларын чиктә торган аһәңнәре белән җаныбызга кагыла. Бүгенге тапшыру аша да без сезне шушы дулкын-дулкын күңел илләрендә бергә булырга чакырабыз. Туган тел дулкыннарына киләнгәнсез, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын һәр вакыттагыча әзерләп алып бара Зифа Нагаева. Бүген үземнең туган ягым, Авыргазыдан килгән кунагым, Якташ иҗатташ дип әйтәс килә. Бик күп кенә матур җырлар авторы, җыр-моң белән, тырыш-ныкышмалы хезмәте белән халкыбызга, Авыргазыбызга хезмәт иткән мөлаем, ягымлы хатын-кызларыбызның берсе Финә Абдуллина. Без башладык, сез дә якынрак килегез. Сәлам юлладым. Хәерле сәгатьтә, Финә. Хәерле көн. Кәйфләрен ничек кенә? Яхшы. Авыргазы урынындамы? Сәлам әйтеп калдылар. Яхшы. Чәчәкләре белән үк алдан каршы алдык. Ни дип әйтер идем? Сөенеш күңелдә тулгак булып тора. Чөнки Авыргазы дигәндә һәр вакытта туган яктан килгән кунак кына түгел, искән җилләр дә бик кадерле. Шуңа күрә синең белән булган бәйле җыр илендәме, халык хорларындамы, ансамбльдәме, район чыгышларындамы, сабан туйлардамы, бергә узган чараларда һәр вакытта ялт итеп кенә торган күренешләр Финә Абдуллина белән бәйле һәм аның хезмәт еллары белән бәйле. Әйдәле, Авыргазылар белә, без сине ераграк мөселман дөньясына якынайту чарасын эзләп, син туып үскән Борай якларына юл алыйк. Кайда, кем гаиләсендә әтиянең, туганнарың кайда үсте икән? Беләкич кенә Финә белән танышабыз. Ямлы матур Борай районында, Шулай авылында 5-нче кыз булып дөньяга килгәнмен. 5 кыз 5-нчесе булып инде. Әтиянең гади эшчеләр, гади гаилә, музыкаль гаилә. Барысы да музыкаль яктан көчлеләр, барысы да инструментларда уйныйлар, барысы да баянда уйныйлар, миннән башка. Хәзер инде мәдәнияткә хезмәт иткәч, мин читтән карыйм, үземнең апаларымны ничек, нинди оста итеп уйнаганнарын, чөнки ул нык гаҗәеп, нык матур күренеш 5 кызның баянда уйнап утыруы. Шундый матур күренеш була торган. Үзе бер ансамбль. Үзе бер ансамбль. Хәзер мин инде аны ныклап аңлыйм, шундый матур күренеш икәнен. Әти әни кайсынан бигрәк тә җыр сәләте бирелгән? Әти матур моңлы җырлый торган идеме? Әниме, ничек хәтердә? Әтим, бездә батский гармон, әле дә соклана әтинең гармоны. Әнинең тавышы матур, әни җырлыйдыр. Бәләкәй чактан, менә алар Ошсуга җыелганда инде, Ирактан кунаклары кайтканда, туганнары кайтканда, минем исемдә гелгенә аларның бер Ошсуда моңсыз, гармонсыз үтмидер. Шуннан күңелгә ничектер халык җырларын кирип калгандыр инде, шушы җырлана торган Улы юлның тузаны, Зото барма, шахталар барсы да алар мин әнкәйләр җырлаган җырлардан күңелемә кирип калган. Үзеңдә алар белән бер рәттән кабатлап җырлый торган чакларың истә саклана торгандыр, шулай бит. Кичкенә чакта барыбер да шул кадәрле музыкаль гаиләдә үссәң дә төрле һөнәр иясе булу карары кылына. Хыялда кем булу теләге иде Финәнең? Минем укыганда инде 2 юнәлеш бар, миндә берсе рәссам булырга, берсе шул музыкаль яктан инде. Рәссам булырга язмады, чөнки мин худграфка укырга кергә бардым да, живопистан миңа 2 куеп чыгардылар. Рәсемне әйбәт төшердем инде, но анда барсы да
художественный школада укыган кызлар, жигитлер. Мен инде авылдан келген кызга менин үчүн ауыррак болгандыр инде. Шуның үчүн мен көп уйлап турмадым, инде көттүм да кеттим документларымды алып. Шундан менин опалар барса да окутуучулар. Эң зор опам аграр институтун битирген киши инде. Агрономга окуган, калгандары барса да окутуучулар. Мына олар мен койткач инде документларымды алып бар, биздин белән монда бәхәсләшеп ятма. Эшкә урнаш, эшсезләделәр инде. Шуннан ул вакытта бит инде образованиесыз мәктәпләрдә урнашып буладыр. Мен Ранога бардым да эш сорадым. Шуннан инде җибәрделәр бер авылга. Мен анда 2 ел эшләдем. Мәдәният агарту Стерлитамак техникумына бардым. Укырга кирдим. Харабой деген отделение менин үчүн ул вакытта бик кызык түгел. Мен эстрадный булмагач, мен бик керәсем килмәде. Булмагач инде анда уже документлар уку йортларына берип биткәннәр. Туттум да шу Харабой отделениега кирдим инде. Шуна укый башлагач, ул миңа бик нык ошый башлады. Бүгенге көнне моңа исбат син алып барган халык хоры һәм диплом лауреатлар исемләренә дә лаек булып өлгергән, һәм шулай ук ансамбль, балкыш ансамбле дә шулай бит Финә. Рус ансамбле Селяночка дип атала инде. Татар халык хоры балкыш. Кайгыларның икәнен белми, яшиселәр килә җиһанда, җиңәселәр килә кыенлыкта. Синең инде бу еллар арасында үткән балачактан аз гына матур гына тәңгәрләренә тукталас килә. Нинди иде Финә бәләки чакта? Бик тыйнак кына кунак дип утыралар безнең теге якта телевизор караучылар. Ой, шундый матур гына итеп, акрын гына сөйләп утыра диләр. Шук булдыңмы яки чынлап да тыйнак кына идеңме? Шым гына кыз бала идеңме? Ничек холык фигыль бәләкидән булды? Шук идем, малайлар белән үстем. Безнең торган якта урамда бер кыз да юк иде. Минем бүтән уйнаган уеннарым егетләр, малайлар уеннары. Алар белән хоккей уйныйдырым, футбол уйныйдырым. Усал, шундай шук кызыкай булдым. Тыйнак булмадым. Шуклыкның теге планы дип әйтик микән, тулган елларда, шул елларда калды микән? Бик шундый мөлаем генә, ягымлы гына тыйнак Финә белән бүген сөйләшәбез. Әйтеп үтик, арада инде минем искәртеп тә үтәсе килә, безнең очрашуда юкка гына түгел бит, ерак еллардан синең бала чагыңда, яшьлегеңдә бездә кунакта булган кебек булсын, чөнки синең тиздән матур юбилеең көтеләчәк. Һәм инде җегетләр дә бардыр. Инде синең бәлки электән калганда егетләр дә карый торганнардыр бу вакытларда бит әле алар шулай ук карарга мөмкиннәр 55 дип әйтәсе килмәсә дә ул 2-5ле дигәнен әйтәсе килә. 2-5ле ул гомереңнең матур өлешенә 5леләр кую. Әйдә без синең белән бүген шул юбилей уңаеннан 5леләр куя китик әле. Балачакта 5ле билгеләренә укып матур гына итеп укыгандыр дип уйлыйм сине, рәсемдә төшергән җырлаган да. Һәм инде балачакның кайсы җиренә 5ле куяр идең үзеңә? Кай җирисен ялатып та искә хәтергә төшә, кайсы илеме, сәгатеме, йолдызлы вакыты балачактың? Мәктәп елларында укыган еллар бар инде. Актив кыз булдыңмы? Актив кыз булдым. Җырлап торадыр ең? Җырлап торадыр, уйнап торадыр. Шушы 8-9 классларда укыганда инде безнең класс җитәкчесе җегет кеше гитарада уйныйдыр. Шунда мен шул инструментлар белән кызыксына башладым инде. Шунда уйнарга өйрәндем, шунда үземә аккомпанемент эшләргә өйрәндем инде җырларны. Шушы 8 класслардан бирле мен шушы җырлар белән язып булашам инде. Ул вакытта яза белмәгәнмен. Димәк, беренче җырларың синең шул вакыттан бирлек барлыкка килә башлаганда, шулай бит? Хәтерлисеңме ниндидер исемлеләре, ниндирәк шигырьләргә булдылар? Фларит Нуртдинов безнең бер айда инде ул шушы вокаль инструменталь ансамбльләре белән
эшледер инде. Ул миңа җырларын бирәдер, шигырьларын бирәдер. Ышанасы килә дигән бер иң беренче шигырына ышанасы килә дигән исемдә калган инде. Шушы шигырьгә язганым инде. Хәзер инде аннан ары байтак еллар үтә, синең өстәлә килә җырларың бүгенгесе көнне без инде әле бер җирдә дә булып алырбыз. Менә шулай, ләкин без онытмабыз, кая бишле куя торган тәңгәлләр безне көтеп торырлар. Әлеге вакытларда әйдә искәртеп кемнәрдер белеп тә өлгерде, күреп тә танып та клиплары да туган телдә дә әйләнеп торгач, кемнәрдер әле бүген белсеннәр, кемнәр җырлый дип сорасалар, синең җырларыңны җырчылар, билгелеләр арасына. Җырлыйлар, күп җырчылар сорыйлар җырларны. Марат Шайбаков, Ильшат Яппаров, Дамира Саитова, Ранис Азигамов, җегетләр, кызлар җырлыйлар инде, клиплар төшерәләр. Үзем генә сөям дигән Ильшат Яппаров минем җырга клип төшергән инде, бик ошый миңа. Үзеңнең дөнья күргән инде ничә клип әйләнеп тора экраннарда? 7-8 булгандыр. Бүгенге көндә иң популяр җырым нинди дип әйтсәң? Язларда калган. Барыбыз да яратабыз инде. Авыргазыда бар да күтәреп җырлый торган җырларның берсе булып китте хәтта, һәм якларда, чит төбәкләрдә дә бу җырны бик яратып кабул итте халык. Яшьлекнең дә тукталышлары күңелгә теге рәхәт булып кагылсын диясе килә. Яшьлек үткәндә синең бит инде бу училищеда, культура-агарту училищесында укыган еллар белән бәйле, эш башланыр алдыннан еллар белән хисле вакытларда җырлар туа башлаган чак, егетләр белән күрешә торган сәгатьләрдән соң төнлә йоклый алмаганда туган җырлар хәтердәме шулары? Беренче хисләр ничек хәтердә калган? Бүген әйтсәк ярый инде, бүген безгә аның кадерле тормыш иптәше Илдар үпкәләми, чөнки без бүген сәяхәттә. Без бүген юбилей уңаеннан ерак еллар белән сөйләшәбез. Язганмындыр инде беренче мәхәббәттән җырлар. Мин ул җырларны менә уртача состояниедә минем җырлар килеп чыкмый, или миңа нык кыен булырга тиеш, или нык рәхәт булырга тиеш. Җырлар сүзләре белән шундый вакытларда туа. Кискен шагындаймы? Нык кыен или нык рәхәт булганда. Уртача булмый. Тыныш кына торган вакытта әйтергә кирәк, менә бүгенге финә булып торганда гына, башка эш белән мәшгуль булып торасың да, капыл гына сине үзгәртеп куя торган бер вакыйга илһам килер өчен нәрсәдер сиңа бәрелеп үтәргә тиеш. Шулай бит. Яки сиңа шатлык, яки сиңа әзрәк авырттыра торган сагышлы минутлар. Аңлашылды монсында. Яшьлектә инде ярар инде бәйләнер инде хәзер исемнәрендә сора инде. Хәзер сорамыйм инде кемнәр калды дип тә, һәм минем инде бәйләп кенә үтәсем килә, чөнки ул хисләр беренче хисләрдән матур җырлар туып калган бит ул елларда да. Эшкә, син Авыргазыга тәгаен булып эшкә килдеңме? Борай кызы буларак, син ник Борайга юл алынмады икән, безнең Авыргазыны Финә сайлады икән дисәк? Укып йөргәндә инде анда бит инде практикага җибәрәләр укучыларны. Беренче тапкыр Авыргазыга килгәндә, шул әлеге иптәшемнең авылына, Балыклы авылына практикага килдек, шунда таныштык. Алар ул вакытта инде модный иде, вокаль-инструменталь ансамбльләрендә уйныйлар. Илдар энекәше белән икесе дә, берсе ритм гитарада, берсе солода, шулай матур итеп уйныйлар. Мин булар белән җырлыйдыр. Шулай итеп гөрләтеп практикабыз үтеп тә китте. Бер ай, шуннан инде ул ничектер тагы безнең оралыш өзелмәде. Шуннан Хисләр көчәйде, шуннан ныграк дуслаштык инде. Минем укып бетә торган вакыт җитте. Анда бит инде ул вакытта распределение вакытлары Янаулдан хәзер инде исемдә түгел. Олы гына бер апа мәдәният хуҗасы килеп миңа әйтә инде, туганым, менә син бит үзебезнең якныкы, Янаулныкы инде бу. Син бит үзебезнең якныкы, менә безгә киләләр дә барса да тиз генә качалар. Син бит үзебезнең якныкы, әйдә үзебезнең якка кайт ди инде. Үзебездә эшләрсең. Менә әле анда Нойлә Буйншай Марданов эшләп ята, аның белән җырларсың, иҗат итәрсең дип инде. Бу вакытта минем иптәш Әнисәнең культработник инде икәүләшеп мине Авыргазыга тартып, Авыргазыга тартып, тыннары белән тартып алып калдылар.
Бер генә ел минем әле кияүгә чыгасым килмидем бит инде. Бер генә ел эшлим әле, эшләп карыйм әле яна авылда, үзебезнең яктадымын инде. Шуннан Илдарның әнисе әйтә инде. Хәзер алып калсаң каласың, аннан син аның койрыгын тота алмыйсың. Дигәч инде булар ничектер мин үземнең кияүгә чыкканны шулай дип сизмиләр калдым. Хәзер ничә ел инде бергә тормыш иптәше белән вакланды? 30-дан артык инде. Ай, матур аралык. Җыр күңелле булгач, бер дулкында булгансыз дип аңлыйм мин. Аның белән дә шулай бит. Аның әнисе дә шулай үстергән бит инде ул егетне. Шуңа күрә ул яклап сиңа җиңелрәк тә булгандыр. Бүгенге көндә җырлар язганда сиңа ничек ярдәмгә килә? Һәр нәрсәне күтәреп ала, һәр нәрсәне. Җыр белән бәйләнгәнне. Бөтен нәрсәне дә бер кайчанда юк, аның әнисе дә шулай. Һәр нәрсәгә ул инде күп русча сөйләй инде. Һәр нәрсәгә надо пробовать диде ул. Ул минем иптәш, минем бөтен концертларымны алып бара. Ул яхшы сөйли, ул Стәрлетамак педагогия институтының тел бүлеген бетергән инде. Бетерде. Ул вакытта без 5нче курста өйрәнешкән идек. Аларның общежитиесендә тордым мин. Бергә бетердек инде. Рус телендә, татар телендә яхшы сөйли, яхшы алып бара. Авыргазыда бөтен күп концертларны ул алып бара инде. Сезнең матур гаиләдә 2 бала үскән. Кемнәр икәнен әйтик әле? Кызым Ләйсән, ул инде кияүдә. Менә шундый матур кызның кызы кияүдә. Бәләкәй җегетнең инде әле хуҗалык техникумын бетерде дә, әле эшләп йөри инде. Кияүдәге кызның бәби юкмы әле? Юк әле, юк. Алла бирсә булырга язсын. Күтәрүсе була бирсен. Әйе, балаларда бармы сәләт? Сезнең икегездәге? Бар, кызым авиационный институтны бетерде дә, банкта эшли инде. Җырлый, бәлкирәк чагында гел җырлыйдыр бергә. Тавышы матур, музыкаль школаны бетерде инде. Улымның сәләте ул шигырьләр яза. Шигырьләре күп кенә. Матур гаиләдә матур балалар үз юлларын табып, әти-әнисен сөендерсеннәр дигән теләктә каласы килә. Бу җаваплардан соң бик канәгать булып. Финә, менә тормыш иптәшең турында шундый җылы итеп әйттең, менә ни әйтсәң дә күтәреп ала дип. Бу бит инде бөтен булган минем сорауларыма җавап булды да кебек. Шулай да кайсы якларына таянасың? Кайсы якларының сыйфатлары, менә сиңа канатлар бирә торган сыйфатлары тормыш иптәшенең? Әйдә, рәхәт кичеп утырсын әле Илдар тормыш иптәшенең юбилей көннәре алдында. Бер кайчанда юк дип әйтмәй инде, бер кайчанда һәрбер нәрсәне нишләргә уйласам да килеп чыкмый ул дип бер кайчанда әйтми. Эшләп кара, булыр. Күңелеңне төшерми. Күңелемне төшерми. Кайна белән ничек мөнәсәбәтләр? Бик әйбәт. Гомер буена бер кайчан бер тапкырда сүзгә килешмәдек. Бер тапкырда әйтә алмыйм. Аларның гаиләсендә ничә бала? Кайна? Аларның гаиләсендә 3 бала. Әйе. Әтисе инде бу якты дөньялардан китте инде. Әйе. 10 ел элек. Сеңелесе бар, әнисе бар. Матур итеп яшәүләр, матур итеп эшләүләр белән бергә бара. Хәзер инде авыргазы мәдәният өлкәсенә дип әйтәсе килә, кагыласы килә. Шул кадәрлек халык танып белә, яраталар. Безнең районның горурлыгы да булып торасың син. Инде бик күп еллар дәвамында бер нинди чарада синең ансамбльләр, синең эшләгән хезмәтеңнең нәтиҗәләреннән башка синең менә яшь арасын әйттең, 5 яшьтән алып өлкән буынга кадәрлек сиңа киләләр җыр студиясына. Шулай бит. Әйдә, бу хакта канәгатьсеңме бүген? Бүген нинди, бүген менә рәхәт итеп утыр, үзең белән горурланып утыр әле. Бүген кайсы якларың шушы хезмәтнең сиңа канатлар куя? Кайсы яклары сиңа менә бүгенге бишлеләрең янына менә эшеңә бишле тизеп кенә утырасы килә бүген? Әйдә үзең әйтеп үт әле. Иң беренче кеше өчен яраткан эше булырга тиештер инде. Менә әйтәләр бит, русча әйтеп әйткәндә, найди себе профессию по душе, и ты ни дня не будешь работать диләр. Мин үземне шулай итеп хис итәм. Эшкә рәхәтләнеп йөрим, шатланып чыгып китәм. Чөнки ишекне ачкач та анда ох итеп каршы алалар. Килгән халыклар рәхәтләнеп йөриләр. Олар белән эшләргә яратам. Шушы җырларны эшләргә кат-кат иренмичә инде шуларны эшләргә яратам инде. Күрә белгән халык әйтергә кирәк. Бүгенге көндә чын-чынында ихластан әйтәләм.
Күрә белгән халык кына түгел, күрә белгән муниципаль районыбызның башлыгы Арслан Назирович һәм мәдәният бүлеге җитәкчесе Булат Файзрахманович та күтәреп ала торган чараларда мөһим генә өлешен син тәшкил итәсең. Дөрес әйтәм һәм мин курыкмыйча әйтә аламын. Әйдә хәзер үзеңә ныграк якынлашыйк. Син бер-ике сүз белән инде характеристика бирәлең. Финәгә менә мин әле теге ягына карыйм, бу ягына әз беләм икән дип утырам әле. Яшерек чакта бер дәшми торган, сөйләшми торган, бер мөки генә, бер кискә, бер кызгай була торган идем. Үземне шушы культура өлкәсендә эшләгәнгә хәзер мин шушыны 360 градуска бөтенләй әйләнгәнмен дип уйлыйм үземне. Чөнки мин рәхәтләнеп кеше белән сөйләшергә яратам, тыңларга яратам, аралашырга яратам. Аралашучан, димәк, тагын ниләр яратасың? Менә синең эштән соң ниләр белән мәшгульсең? Ашасы килә күбрәк итеп сине бүген. Эштән соң инде һәр хатын-кызның өенә кайтып, бакчасында гөлләр үстерәсе, гөлләр белән эшлисе киләдер инде. Вакыт табып, вакыт әзрәк инде. Айрым шәхси йортта торасыз, димәк, һәм Әйе. сез барын да үстерәсез. Әйе, шулай. Үстереп ашыйсыз. Шулай, аннары теге Илдарның да йөзенә елмаю йөгертәсе килә. Фәни абыйгыз әйтә торганы, бер айдан кәҗә дә алмыйлар, мин хатын алдым дип, үзе гел инде, апагыз, Светлана апагыз гына дип тора, барыбыз да яратабыз, аның тәмле ризыклары белән сыйландык. Бер ай турында әйткәндә, синең белән әзерләнгән вакытта бу тапшыруга шулай ук көлешеп алдык. Илдарда андый уйлар бар идеме? Нинди кызык яклары менә шул яклап синең хәтердә калган. Бер ай бит инде үзенчәлекле район, шулай бит. Үзенчәлекле район, бер ай кызлары усал була дигән сүзне ишеткәннәр бардыр инде барсының да. Шуның өчен ул аны теге усал булганга гына түгел инде, ишеткәне булганга ирештиреп әйтә инде мине. Һәркем бер ай кешесен очраса, шулай көлешеп сөйләшәләр, усалмы дип сорыйлар инде. Мин аңа әйтәм инде, син бит мин усал түгел, син усал кешене күргәнең юк димен инде. Ул әйтә, усал кеше юаш, мин юашмын димен инде. Юашы шундый булгач, усалы нинди буласың ди ул миңа. Юри, шаяртып кына әйтә инде. Былтыргы концертта, былтыр апрель айында мин үземнең ижади команда белән инде концертта булдык. Анда, тулы зал белән каршы алдылар, җылы каршы алдылар. Шушында инде ул концертны безнең алып барды. Шушында бер заман без киенгән вакытта ул алып барганда нәрсә сөйли икән бу дип тыңлап торсам, ул шулай дип сорый икән халыклардан. Минем кая дивидендлар, минем администрация исеменнән благодарственное письмо бирәсезме, юкмы дип. Не дип дәшәләр бит инде. Аның белән 30 ел торганда усал кызы белән бер кызы белән 30 ел торганым өчен дигәч халыклар көләләр инде. Шаяртып кына әйтә дип уйлыйм мин. Инде иң яраткан сердәшең дип сорасам да, әйтәсең килә торганыдыр, горурланып, бәлки кемгә сыя икән синең серләрең дисәк. Менә мин бүген минем белән бергә килде Алиса дигән кызыкай. Ул минем белән бергә эшли, бергә без аның белән иҗат итәбез. Ул минем шулай минем бөтен уйланган уйларымны, бөтен уйланган эшләремне хуплап ала, әйдә. Без аның белән шушы үзебезнең эш бүлмәсендә генә әйдә шулай итәбез, әйдә булай итәбез дигән сүзләрдән зур проектлар килеп чыга кайчакта. Ул минем бөтен яклап та таяныч Алиса. Ул Кырмыскалы районыннан, аның әтисе Фәнир Файзов, композитор, күп җырларның авторы. Алисаның аның җырлар язу тырышлыгы үзендә дә бар. Алисаны димәк үзен чакырырлык күзгә күз карашып тапшырган. Обязательно. Шулай бит. Һәм шалтыратканда барыбер да белдек инде эш серләрен түгә торган әхирәтең шундый бар. Шалтыратканда кемгә менә кыен вакытта, бәлки якыннарың арасыннан барбы, кемнең номерлары тиз ара ук шыела торган. Иң беренче минем төп йортта торган Зилә апа. Ул нәрсә булса да аңа шылтыратам, ул миңа киңәшен дә бирә. Көчле мөнәсәбәт безнең арада. Инде дә шундый әйтәсе килә, тапшыруның икенче як өлешенә дип әйтәсе килә барганда, мин инде чиратта азрак шундый кызыклырак сорауларга туктала торганмын. Менә синең өчен дә нәүбәттә шундыйлары яңгырар.
үзеңчә җавап биргәнен көтеп калам. Яңгылышып киттем дигәнең уңышка китергән вакыт бармы? Бар, бар, Бармы? бар. Әйтәлмәйбезме? Әйтәләм, мин шушы концертларны башлап җибәргәндә бер 10 ел элек үз-үземә ышанмыйча гына, яңгылыш кына башладым кебек, үз-үземә ышанмыйча башладым, ничектер. Һәм моңа исбат Испат минем бүгенге көнне шул юл дөрес башланган. Артабан киттек. Булар кыска сораулар һәм барыбер дә ачыклык кертә торган җирендә инде озаграк өстәлербез. Якыннар яхшырак булсаң көнләшә, читләр күтәрә диләр. Күбесенчә чит кешеләр белән торам. Чит дип әйтәлмим инде. Әйе. Ну, чит Кан берлеге, җан берлеге түгел, әмма ләкин синең якыннар, якын кешеләр. Юк, менә Бөтенләй алар чит белән түгелләр, бергә эшләгән әлбәттә. кешеләр, яшәгән кешеләр бергә, алар миңа күбрәк файда күрсәтәдер дип уйлыйм. Бик матур җавап булды. Һәм әйтәбез инде, кайсыдыр вакытта без мотиватор дибез, кайсы вакытта минем инде сиңа әйтәсе килә, нәрсә алып бара финәне тормыш буйлап, кем сиңа навигатор? Үз-үземә навигатор. Ай, матур җавап булды бу. Ниләр борчый бүгенге көнне синең күңелеңне, җаныңны? Дөньядагы тынычлык. Тынычлык булсын. Салкын акыл белән эш итәсеңме? Үзәрем кирәк кенә чакта, менә моны хәзер эшләргә кирәк дигәндә, яки син кызган вакытта, кайбер кеше психологлар әйтәләр бит инде, кызган баштан, кызу чагыңда беренә мәсьәләндә хәл итәргә кирәкми, чөнки тынычланырга кирәк. Ул бит әле холык фигылең шулай булса түздерми. Яки инде салкын вакытка көтәсеңме җайлашканыңны шуннан гына, синең ничек халат? Көтем җайлашканын элек алай булмагандыр дип уйлыйм инде. Хәзер бер дә кызып бармыйм. Үз-үземне туктатам. Сабыррак, Сабыррак. түземлерәк булып китеп барасың юбилейга табан Шулай, шулай дигән. И Алла. Алабая барган. Шулай дип әйтсен әле. Алай булса, мия бөтенләй тик кенә утырырга кирәк була. Гаепсездән гаепләнүләр бар диләр. Булдымы шундый мына кемнәдер нахак сүзләр ишетеп, ул дөрес булмыйча күңелләрне кителгәннәр, кайбер вакыт ул еллар дәвамында йөрәктә саклана. Булгандыр инде, мин андыйларны бик исемдә калдырырга тырышмыйм. Минем андай сүзләр оламалык бөтенләй ишемдә тормый. 3 кенә минут торга может ишемдә. Шуннан ул югала, онытыла. Менә минем алдагы сорау кичәге үзеңнән бүгенге финани белән аерыла дигәч, күпкә сабыррак, түземлерәк һәм тагын нәрсә дип өстәп әйтә аласың, чөнки бу сорау бирелде дип уйласак. Түземлерәк булуым. Бөтен нәрсәгә дә. Язмышыңда, булмышыңда ниләр үзгәртер идең? Тагы бер бәби тапмаганмын дип кенә. Эх, матур җавап диләр, мин генә түгел теге якта да. Тагы берәү, бер-ике кирәк булган дип уйлыйм хәзер. Үстерергә кирәк булган рәхәтләнеп әйбит. Шундый әти белән, шундый әни белән бәхетле балалар дөньяга бәхет таратыр өчен туган балалар була. Дөрес әйтәсең, ярый буларып китергән оныклар сиңа шуларны кабатлый торган бәхетле минутлар бирсеннәр. Нигә шулай да кыюлыгың җитми? Рольдә йөрмим, ул мине күп нәрсәдән тоткарлый. Чөнки мин кайчандыр аварияга элеккәнем. Шуннан соң куркып калдым. Правам да бар. Менә бүгенге көндә рәхәтләнеп рольдә йөререм. Шушы гына мине куркыта. Ничектер җиңеп чыга алмыйм шушы. Башка алда менә мин әйткән киенә хәтереңә бер дә төшми. Әле әнә тегене дә эшлисем килгән иде, ләкин кыюлыгым җитми дигән юк андый. Юк кебек. Кыен чакта нишлисең? Кыен чакта берәсе ачуымны китерсә, Әйе. эш эшли башлыйм. Җимереп эш эшли башлыйм, или кер юа башлыйм, өй җыштыра башлыйм. Миңа эшләргә кирәк шул вакытта. Менә мин әйтәлмим, синең арка карап хаталарың булгандыр инде дип, теге башны иеп утыра торган тапшыру түгел, позитив сөйләшү. Шулай да, менә мин кире кайтсам теге якка, шуны эшләмәгән булыр идем дигәннәрең бармы? Бар инде ул. Әйтми торганмы алар? Торгандыр. Аңлап торабыз инде, монысы әйтми торгандыр, шулай бит. Бирәчәккә аласыңмы күбрәк, үзең биреп торасыңмы? Бу акча мәсьәләсендә әлбәттә. Алып та тора алам, биреп тә тора алам. Ничектер күбрәк биреп торамдыр. Тиз гафу итәсеңме кешеләрне? Күңелемдә минем шушы әйтәм бит, аламалык бөтенләй тормый. Тиз гафу итәм. Бер сүз җитә миңа, бер җылы сүз җитә миңа. Һәм онытасың да. Ай, холык фигылендә бик матур икән дип әйтеп куйга әле менә шул җирендә генә. Һәм бүгенге көндә иң дигән тәңгәлләргә дә тукталасы килә. Иң яраткан төсең, мәсәлән, Вак төс. иң яраткан чәчәгең, Розалар.
иң яраткан кешең дисәм инде без тапшыру ашай Илдар түгел дисәк бит инде өйгә дә кайтышмыйбыз. Шуңа күрә ансын биреп тә тормыйбыз инде, шулай бит инде. Шулай да менә әйткәннәре бар, яраттыра белү сәләт, хөрмәт иттерә белү акыл диләр. Моның белән килешәсеңме? Яраттыра белү ни белән? Менә син халыкка хезмәт итеп, кайтаваз булып кайтмаса, димәк, яраттыра алмаган булыр идең халыкларны. Җырларың барып җитмәсә. Шулай ук акыл дәрәҗәсе дә, хөрмәт итү дә шуның белән бергә кушыла икән, ул да шулай ук хөрмәт килә икән, димәк, син акыллы да. Синең бүгенге тупланган тәҗрибәңдә акылыңны ни дәрәҗәдә камил дип уйлыйсың? Ай, бу катлаулы сорау, ләкин беребез дә кычкырып кына миннән дә акыллы кеше юк инде бу дөньяда дип әйтмибез бит инде, шулай да. Аз генә кыюлык дисәм инде, холкым кыю холыклы мен. Үзеңне яклаучымы син? Рәхәтләнеп. Менә шунысы бигрәк тә мөһим. Димәк, әллә ниләр үзгәртергә кирәкми, кыюлык та барысы да җитәрлек, шулай бит инде. Һәм иң дигәндә, иң матур мизгелләре елның, бәлки яз, көз, җәй, кыш кайсын ярата икән Фирә? Җәй көне төннәр була, сагат 1-ләр, 2-ләр була, мин өйгә керәлмичә интегәм. Чөнки мин нык яратам. Яңгырманда, җылымы. Кайда ял итә Финә? Кайда ял итәргә ярата? Төрле җирләрдә инде безнең Башкортстанның да матур җирләре бар бит инде. Җылы якларда да ял итәбез инде. Диңгезләргә барып да. Диңгезләргә барып да. Әле генә барырга куркыныч. Әле шундайрак чак. Ләкин, менә шул илдә булыр идем дигән ил бармы? Ана Илдар путевка ала торсын сиңа юбилейга. Бар иде шул. Нинди икән ул? Мин Дубайда булганым юк. Әле инде барырга куркыныч. Ай, анда бер барырга кирәк Финә. Анда халыкта синең үзеңнең йөзеңә ашап торалар. Танышларыңны күреп кайтырсың. Шундай мөлаем ягымлы халык. Һәм иң матур җырың җырланмаган. Әле алда әлбәттә бик күпләр дә булачак. Шулай да хыялыңда торган матур тема. Киләчәккә айдап чакырып торган язар идем, язасым килә дигән. Минем менә әзрәк олыгая төшкәч инде җырларда минем халыкчанлык әз дип уйлыйм. Мине эстрадага торта. Мине гел эстрадага торта. Хәзер менә халыкчанрак җырлар чыга башлады инде әкренләп. Күбрәк шушында җырлар язасым килә. Izledim seni, ömrüm boyu izledim düşlerimə gına. Nikdir neyge kirmedin, mühabbetten kaldı eşi yarası. Könlümde hazır suyu azabı. Kütmegende kildin, şın könülden süydün. Canım düzermesen o bəxtke. Süyümü bildin, yüreğime öttün. Alıp mindin kibik kuklerge. Kütmegende kildin, şın könülden süydün. Canım düzermesen o bəxtke. Süyümü bildin, yüreğime öttün. Alıp mindin kibik kuklerge. Бәхет турында нокта куеп тапшыруны тагын да бер тапкыр дәлилләп үтмичә булмый. Булай да бәхетле күренеп тора түгәрәк бәхетләрдә. Йолдызлы сәгатьләреңне аз гына булса да санап үт тә, бәхетемне таптым дип әйтерсең микән дип мин тын да алмыйча көтим әле сине. Бәхетлемен дип исәплим, әлбәттә, чөнки менә бүгенге көндә мин иртән тордым, минем бер җиремдә авыртмый икән. Туганнарым, якыннарым исән сау икән, олама хәбәрләр юк икән, ашарыма бар икән, өем бар икән. Минем өчен шушы бәхет дип уйлыйм. Әйдә репетиция ясыйк. Синең юбилей алдыннан барысы да ишетсеннәр. Син ни теләгәнен синең җаныңның нинди җылы сүзләр ишетер идең юбилей көннәрендә? Якыннарыңнан, кадерле кешеләреңнән, балаларыңнан. Әни, без сине яратабыз дигән сүз күбрәк ишетелсен балалардан. Калганнар инде, калган дусларым, алар әйтеп торалар инде. Балалардан, улымнан ишетәсем килә. Әни, мин сине яратам дигән
сирәгрәк төшә Малай кешедән. малай кешедән. Илдардан инде сүз ишетер иде икән фине ул көннәрдә. Мин Илдардан гел яхшы сүзләрне Аллага шөкер ишетеп торам. Иң җылы сүз сиңа нәрсә дип әйтә? Матурым дияргә может. Телефонда ничек язылган соң ишеттермәгән сорый кайда алайса. Илдар Илдар гына дип язылган. 55 яшьтә син аны үзгәртеп куй инде бу кадәр Илдар яхшы. матурым дип тормыш. үзгәртәм. Вәгъдә иман. Шул кадәрле матур аралыкта очрашулар булды, очрашу булды дип әйтәсе килә. Ихластан тоелып тора күңел, сораулар да үзеннән үзе килеп тора. Сине якын иткәнгә, үземнең якташым булганга, авыргазым, ягыннан искән җилләр, күчтәнәчләр алып килеп чәчәкләрең белән шундый тапшыруыбызның ягымлы ягын бизәгәнеңә килүеңә дә рәхмәт әйтәсе килә фине. Һәм без үзебезнең гомерләребезнең, язмышларыбызның, иҗат гомеребезнең дә авторлары. Без җырларның гына авторлары түгел дип әйтер идем. Нинди генә кимәлдә әйтәләр бит, минем бик өнәмәгән бер әйберем бар. Әнә шунча җырлар язган ул автор. Минем турында, синең турында, башка турында мөһим түгел. Аның халыкка барып җиткән сыйфаты мөһим. Шуңа күрә язган җырларың, узган гомерләрең, үзең режиссер да, үзең язучысы да булып, матур җырларың күбек яхшы сценарий буенча атласын. Киләчәктә алга барышта өмет канатларың сынмыйча, гел югарлыкта канатлы булып яшәргә дигән теләктә каласым килә. Юбилеең гөрләп үтсен. Алдан ук сине әнә теге якта алкышлыйлар, алкышларга күмәбез. Бәйрәм көннәреңнән арада елларның төрлеләрен вакларга да тормыш иптәшең белән, балаларың, якыннарың, кадерле кешеләрең белән гөрләп торган сәгать минутларны кичәргә язсын иде. Сиңа, кунагыма һәм бүгенге телевизор караучыларыбызга былай дип әйтер идем. Әйе, нәрсә чәчсәң, шул үсә диләр. Әлбәттә, без беребездә чүп үләне ырлыгы салмыйбыз, ләкин ничек су сибәбез бит аңа. Сулар сибик шундый гөлләргә, ул гөлләр чәчәк атсыннар да, кем карап елмайса да, гомеребезгә, язмышыбызга күз тимәсен диярлек булсын. Һәм финәгә дә, сиңа да, хөрмәтле телевизор караучым, нәрсә янында түгел, кем янында булганың мөһим дип, һәм үземә дә шундый теләктә каласы килә. Яныбызда кемнәребез булганда да гел яхшылык, изгелек теләүчеләребез генә булсын иде. Матур-матур тапшырулар аша, якты яхшы күңелле кунакларыбыз белән әледән-әле таныштыруларыбыз дәвам итәр бүгенгә тамам. Әгәр дә узган тапшыруларыбызны YouTube каналы Зифан Агаевның шәхси битенә кирип карыйсыгыз килә икән, һәр даим алар анда яктыртыла баралар. Туган тел каналында яңалардан күрешкәнгә кадәр. Ресторанно-гостиничный комплекс «Версаль» – пространство для празднования важных событий. В комплексе 6 стильных банкетных залов для любого формата торжества, корпоративы, юбилеи, выпускные и роскошные свадьбы. Просторная ухоженная территория с роскошным ландшафтом, зоны для выездной регистрации и фуршета – все продумано для идеальной атмосферы вашего дня. А комфортабельная гостиница, изысканная кухня и высокий сервис делают праздник по-настоящему завершенным. Приглашаем вас увидеть все своими глазами и обсудить детали.